Devam etamiz. Чираттагы кытлау хатыбыз Югары Терешка авылындагы гомер кечирүче, хөрмәтле милләттәшебез Хөснетдинова Найля Харис кызына ыша. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан кытлап, Иске Кулатка бистәсеннән якыннары Фәрида Шамилевна Хөснетдинова, улы Рамил, килене Лилия, оныгы Булат, Мадифуровлар гаиләсе, кызы Альбина, кияве Ринат, оныгы Усман иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кабат-кабат уйланып, кеше гомерләренең тормыш китапларын тирән иштәлекле әсәр сыман укып киләм. Берәүләргә бихисап бәхет биләргә, кайберәүгә сынаулар аркылы аша үтеп булса да, тирән эзле гомер юллары узарга язган. Менә инде безнең якын кешебез дә тузан бертеге кадәр пычрак та куна алмаслык матур юллар үткән. Тәгәрәгән тормыш сукмагын бүген аны 65-нә алып килде. Апабыз бик иртә ятимлек хисен татый. Өлкән апа буларак калып, ул үзеннән соң туган эне-сеңелләренә бар гомерен багышлый. Авылда аны барчасы да яратып хөрмәт итә. Гомере буе җаваплы эштә баш бухгалтер булып эшли. Үз хезмәттәшләренең хөрмәтен казана ала. Без кардәшләргә карата ул нык ачык күңелле, ылы йөрәкле, бар кайгыларда да беренче булып килеп җитә торган кешебез. Найля апабыз уңган пуллы хуҗабикә. Аның өе, йорты гел бакчаларга күмелгән. Гомере буе табыны тулы тәмле ризык. Кайчан барма ул сине җылы сүз, назлы караш белән каршы ала. Кирәк чакта дөрес киңәшен дә, шелтәсен дә бирергә хәзер тора ул. Якыныбыз безнең кеше хәтере саклаучы, бар эшен уйлап кына, сүзен үлчәп кенә сөйләүче. Кайсы вакытта гына булса да төнме-көнме кирәк булса ул ярдәмгә чаба. Найля апа заманадан калышмыйча, аның белән бергә атлап, яшьләр белән дә, үз тиңдәшләре белән дә уртак тел таба ала. Бу тормыштан мәгънә, ям һәм тәм табып яшә әле алда да кадерлебез. Апабызга юбилейга без китердек чәчкәләр. Аны бүген күргән кешеләр бу бит бик яшь диярләр. 65-кә ошамаган, 18-дән олырак, 2 тапкыр 30 гына дисәк булыр тулырак. Йөзең шибәр, хылкың күркәм, барысы да сыклана. Бик күпләре якыныбыз синнән үрнәген ала. Алга таба безне бары яшә син шатландырып, тирә-юньгә җылың тарат, һәммәсен сыкландырып. Хөрмәтле Найля Харисовна, Хөснетдиновлар һәм Мадифуровлар гаиләсе, сезнең хөрмәткә матур җырда сайлаганнар, аны бергәләп тыңлыйк әле. Сезгә Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül Lerge kilerle diresin Sigen yarın Balaların Kireksin dostlar tuğanların Her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kürgen bekitlerine kilerle diresin
bigirek temeli her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayak bugün bekitlerge dilerle düresi durmuşlarının ayak bugün bekitlerge dilerle düresi bekitlerge